Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганеева. Бүгенге программада Татарстанда узган ел 40 меңгә якын хокук бузучы ташучылар үлчәү контроле аша узган. Аларның яртысы яшерен номерлы йөк машиналары. Өйрәнүдә авыр булса, көрәштә җиңел. Әлмәт физкультура көллиятендә ожаган хәрби-патриотик уены узды. Кузайкина авылындагы балалар бакчасында балалар һәм ата-аналар җиңү юрганы акциясе кысаларында сугышчылар өчен юрганнар тегәләр. Алар җылылык чыганагы булыр һәм туган йортларын искә төшереп торыр дип өметләнәләр. Татарстанда узган ел 40 меңгә якын хокук бузучы ташучылар үлчәү контроле аша узган. Аларның яртысы яшерен номерлы йөк машиналары. Хәзер андыйларны махсус программа тәэминаты ярдәмендә табалар. Бу хакта Ространснадзор вәкиле сөйләде. Инде 2 ел авыр габаритлы йөк ташуларны Ространснадзор контрольда тота. Юлларны, күперләрне һәм юл үткәрүчеләрне торгызу өчен республика ел сайын дистәләгән миллиард сум акча югалта. Очень плохо, потому что колея образуется, это во-первых. Во-вторых, нагруженность ходовка умирает в основном. У них, по сути, должны стоять знаки здесь, они должны в объезд ехать. Авыр йөк ташучы машиналар шулай ук 7 юл транспорт һәлакәте китереп чыгара. Ә намуссыз ташучылар җаваплылыктан качу ысулларын эзлиләр, үлчәү процедурасын үтмиләр, дәүләт номерларын яшерәләр. Работа, проводимая Ространснадзором. Ространснадзор тарафыннан үткәрелә торган эшләр бу бузуларны туктату юнәлешендә. Яшерен дәүләт номерлары өчен машина йөртү хукукыннан мәхрүм итү турында закон кабул ителде. Үлчәү процедурасыннан баш тарткан өчен максималь санкция буенча административ җаваплылыкка тарту буенча эш стадиясендә. Фәнни тикшерүне автомобиль транспорты институты мәгълүматларына караганда, артып фикләгән авыр йөк машиналары көненә уртача 2 километр юлны бозалар. Бер 3 күчәрле 40 тонналы йөк машинасы юлга 100 мең җиңел автомобиль кебек үк зыян китерә. Узган ел ичендә Татарстанда авыр контроль пункты аша 39 мең ярым йөк машинасы узды. Аларның 33 меңе ябык номерларга ия иде. Йөкнең артык булуы өчен штрафлар 600 мең сумга кадәр, яшерен номерлар өчен 1 ел ярымга кадәр машина йөртү хукукыннан мәхрүм итү каралган. Өйрәнүдә авыр булса, көрәштә җиңел. Әлмәт физкультура көллиятендә ожаган хәрби-патриотик уены узды. Әфганистандагы сугыш ветераннарының хәтер берләшмәсе кубогы өчен көллият һәм университетлардан 7 команда көрәште. Әлмәт физкультура көллиятендә Татарстанның көньяк көнчыгышы студентлары ожаган хәрби-патриотик уенында иң яхшылар исеме өчен көрәшергә җыелдылар. Направо, оп, налево, круг, оп, на первый, второй рассчитайся. Первый, второй. Расчет окончен. Алмаз Нуриддинов ожагандагы тәҗрибәле уенчы. Егет ышана, строй белән йөрү ул команда әзерлегенең төп күрсәткече. Я занимаюсь военно-бригадным спортом. Күптән хәрби гамәли спорт белән шөгыльләнәм. Бу ярышларда инде 2нче тапкыр катнашам. Ожаганда иң авыры бу мөгаен строй белән йөрү, чөнки анда бик күп төрле кечкенә хаталар ясарга мөмкин һәм алар нәтиҗәгә бик каты тәэсир итә алалар. Һәр станциядә нәтиҗәне хөкемдарлар игътибар белән күзәтә. Икенче сынау коралны тизлеккә җыеп сүтү. Яхшы нәтиҗә булып 40 секунд сынала, 15 секунд сүтеп алу, 25 секунд җыю. Икенче залда балаларына спорт сынаулары көтә. Командалар егетләр һәм кызлардан тора. Шуңа күрә беренчеләре өчен биредә тартылу, икенчеләре өчен гәүдәне идәннән күтәрү. 15 февральдә илебез сугышчы интернационалистларны искә алу көнен билгеләп үтте. Әлеге дата хөрмәтенә ярышларның бүлеге Әфганистандагы сугыш ветераннары берләшмәсенең хәтер кубогы. Мы отмечаем
36-ю годовщину вывода советских войск из Афганистана. Без совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгаруның 36 еллыгын билгеләп үтәбез. Хәрби гамәли спорт ул гомумән алганда ватанны саклау, үз гаиләләреңне саклау буенча хезмәтне үтү өчен иң яхшы сыйфатларны, күнекмәләрне күрсәтергә мөмкинлек бирә. Быел кубок Әлмәт физкультура көллияте командасына эләкте. 2нче урында тизби, 3нче урында музыка көллияте. Балалар рәсемнәре, теләкләр һәм юрганда Николай Чудотворецның рәвеше. Кузайкино авылындагы балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм аларның ата-аналары җиңү юрганы акциясе кысаларында хәрбиләр өчен юрганнар тегәләр. Алар җылылык чыганагы булыр һәм туган йортларын искә төшереп торыр дип өметләнәләр. Вот наше одеяло первое готово. Буквально мы его недавно закончили. Бу балалар рәсемнәре һәм теләкләре булган юрган тиздән махсус хәрби операция зонасына китәчәк. Аны педагоглар, балалар һәм ата-аналар белән җиңү юрганы акциясе кысаларында тектеләр. Это мы с мамой рисовали для нашего одеяла. Что у тебя тут нарисовано? Неваляшка. Рәсем теләсән инде һава шартларында да чыдый ала. Махсус буяулар һәм фломастерлар ярдәмендә ясыйлар. Юрганның һәрбер бүлегендә шигырьләр, рәсемнәр, солдатларга теләкләр. Так как детей у нас не очень много, мы пригласили. Бездә балалар бик күп булмаганга, без башлангыч мәктәп укучыларын чакырдык һәм урта звено ата-аналары, балалар зур теләк белән рәсем ясадылар. Кояшкай балалар бакчасы төркеме җыелма. Балаларның яше 1,5-нан 7 яшькә кадәр. Шуңа да карамастан, алар төрле акцияләрдә шатланып катнашалар. Кузайкино балалар бакчасында барлыгы 10 бала. Әлмәт студентлары чиста булачак акциясендә катнаштылар. Тизби сәүдә техникумы һәм физкультура көллияте укучылары парк һәм сквер территорияларын кордан һәм боздан чистарттылар. Шул рәвешле яшьләр шәһәргә тагында чистарак һәм куркынычсызрак булырга ярдәм итте. Һава шартлары һәм юлларда зур трафик аркасында юлларда куркыныч, автомобильләрнең туктау юлы арта, бәрелешү куркынычы барлыкка килә. Шәһәрләрнең гомере һәм сәламәтлеге куркынычсызлыгы өчен юлларга тоз сибәләр. Ул бозны эретергә ярдәм итә һәм машина көпшәләренең асфальт белән тоташуын яхшырта. Тротуарларда җәүләр йыгылу куркынычы кими. Шәһәр хакимияте юлчылар химик реагентлары кулланмый дип ышандырды. Ял көннәрендә Әлмәтне көчле буран каплады. Нәтиҗәдә шәһәр урамнары һәм ишегаллары кар белән күмелде. Карлы ял көннәре тамамланды һәм хәзер Әлмәтнең ишегалларын кар көртләре бизи. Техниканың бурычы кар әле каты булмаган вакытта юлны машиналар өчен чистарту. Җәлил урамындагы бу ишегалдын новация идарәҗе компания хезмәткәрләре чистарта. Как у нас снег выпал, так непосредственно дворники. Бездә кар яву белән урам җыештыручылар шунда ук үз ишегалларын һәм чыгу юлларын чистартырга чыгалар. Тракторда чистарта. Кичке 9-га 10-га кадәр эшлибез. Без вакытында чистартабыз. Безгә берни дә зарланулар юк. Без һава торышы, җитәкчеләр һәм торак хуҗалары белән бергә атлыйбыз. Барлык кешеләрнең дә безнең эшебездән канагать булуын телибез. Әгәр новация мастеры вазгыять контрольда дип ышанса, шул ук идарәҗе компаниянең урам җыештыручысы чынлыкта барсы да алай ук түгел дип саный. Техникумында сирәк күренеш. Я бы не сказала часто. Вот за зиму. Мин еш дип әйтмәс идем. Менә кыш буена мөгаен 4нче тапкыр килгәндер. Өстән чистартырга дип әйтсәләр, әйе, менә бүген чистартырга килде. Кичә кич чистартты. Техника ишегалды буйлап узгач, аның артыннан урам җыештыручылары барырга тиеш. Тагын бер проблема – ул халыкның җавапсызлыгы. После Нового года приезжал техник, то есть. Яңа елдан соң техника килде. Биредә яшәүчеләр машиналар куймаган кайбер урыннарны чистарттык. Хәбәр итү булса да тыңламыйлар. Күбесе машиналарын алып куймады. Бүгенге көндә шәһәр буенча ишегалларында 4 кар чистарту техникасы һәм 155 урам җыештыручысы эшли. Әлмәтле бөтен Россия тикшерүне һәм проект эшләре форумында җиңүче булды. Беренче лицей интернат укучы Ихсан Кадыров иң яхшылар рәтендә малай Әлмәт муралы буенча проект эшен яклаган. Форум Түбән Камадагы беренче гимназия базасында узды.
Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.